Ғабдулла Тоқай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты Хайдар Бигичевның арабыздан китүенә 13 ноябрьдә 25 ел тулды. Хайдар Бигичев Муса Жәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет академия театрының әйдәп баручы опера солисты иде. Ул композиторлар һәм халык җырларын югары дәрәҗәдә башкарып, тамашачыларның күңеленә мәңгегә кереп калды. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсендә Халидә һәм Рәйханә Бигичевлар абыйлары турындагы истәлекләре белән уртаклаша. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Ассаламу алейкум. Исәнмесез. Сер түгел сәхнәгә менеп, кабынып сүнгән йолдызлар шактый. Хайдар Бигичев исә сәхнәгә менеп, кабынып сүнмәгән халык күңелендә яши торган шәхес, мәшһүр җырчыбыз. Аның турында истәлекләр белән уртаклашырга әле бүген, чөнки 13 ноябрь көнне аның мәңгелеккә китеп баруына 25 ел тулды. Әлбәттә. 25 ел үтеп китте. Шул хәтле безнең өчен бик кыска гына вакытта һәм дә безнең җаннарда, йөрәкләрдә ул һаман исән-имин кебек, менә каядыр гастрольләрдә кебек. Кичә зиратына баргач, төпләп аңлыйсың, мәңгелекдә икәнен дә. Төшләребезгә кереп җырлый, килә, күргән кебек булабыз, әлбәттә төштә генә түгел. Менә ниндидер бер мөгъҗиза булып алган шикелле безнең белән шундый алар барда. Һәрвакыт исебезне. Төштә генә шул. Күрәсе килә, якында буласын, сизәсе килә дә бит әлбәттә. Җыр моңнары калдыруына халкыбызга да, үзебезгә дә бер бик зур мирасы бар бит инде. Бик зур. Әйе. Шөкер Аллаһыма. Алай да менә тагын кире кайтабыз да уйлыйбыз, һәр нинди җырлар җырлаган булыр иде. Ниндирәк бабай булган булыр иде. Ниндирәк улы яшьтә без матур булган булыр иде дибез. Тагын да моңлы матур җырлар җырлаган булыр иде. Менә шулай сагынабыз, искә алабыз әлбәттә. Ләкин ул халык күңелендә бер шундый шибәр. Әйе, шулай булып калды. Кабатланмас җырчы булып халык күңеленә кереп калды бит инде ул. Сез бит Ирактан килгән Нижгар татарлары инде, әйеме? Шулайга. Менә туганым Мәскәүдән килде. Мин хәзерге вакытта Казанда яшәргә өметләрем күптән иде инде. Менә яшәп карыйм, минем шәһәр бит инде. Минем яраткан тамашачым, халкым шунда яши дип. Менә хәзер шул хәтләнеп Казанда яшим. Хайдар абыйның туган төбәгендә аның мирасын ничек саклана? Онда без иске йортны сүтеп ташламадык. Без ул мирасны музей итеп калдырга дигән фикерләребез бар да. Берәр шундый аны аңлый торган кешеләрне чакырдым, алар карады да, монда бик төпләп эшләргә кирәк диделәр. Ул бик иске йорт. Анда без туып үскән, әти-әниләребез, әби-балаларыбыз, ул бик иске, аның шулсы кадерле дә. Ул менә хәзерге яңа современный түгел. Аның һәр тактасы, һәр түшәме, идәне барысы да аның бер искиткеч аның. Шунда бит Хайдар абыйның тәпиләре йөргән, сакларга дигән уйыбыз бар да, үзебез генә булдыра алырбызмы дигән фикер бар. Алай да анда эндәштем, әйдәгез бергәләшеп музей итеп булсын. Безнең якларда бер матур гына урын булыр, килеп менә экскурсия дигән. Финляндиядә килгәннәр безнең урамны карарга, Хайдарның йортын карарга. Анда бик безнең мәктәбебездә музей бар Хайдарники. Анда аның фотографиялары, ниндидер киемнәре, аның анда һәйкәл, Һәйкәл Урас авылында районный центрда Рәшит Багапов да, янаша Хайдар Бигичев урамнары да итәләрен пересекаются Казанда. Һәм дә безнең Урас авылында иксенендә һәйкәле баскан. Хәзер ул бик матур урын булып куйды бит әле. Яшьләр шунда рәхәтләнеп җыела. Инде очрашу менә ник шунда инде бер-берсенә беләләр инде кая очрашырга. Аның бик әйбәт кенә як тирәсендә эшләделәр шунда. Урындыклар белән асфальтировать итеп, балалар шунда чабып йөгерә йөри. Ул яшьтәгеләр дә шунда утырган, Хайдарга карап, җырлар моңнар сагынып, шунда әз генә тын гына җырласалар да шунда менә шунда җыр бар иде, менә шуны җырлый идек бит дип. Менә шунда сагынмалык, шунда матур урын булып куйды бит ул. Бик матур урын. Яшь парлар килгәндә кавышалар. Хайдар абый бит инде ул танылу алган менә Казаныбызда, безнең Татарстан халкы күңелендә ул шулай сакланып килә. 25 ел вакыт үтеп киткән, менә бу атнада сез аны искә алачаксыз, әйеме? Әйе. Мин андый бүтән бәхилләшүне күргәнем дә юктыр. Ул бит 13 ноябрь баш көн иде.
Менің аның салқынлығын әйтәлмін. Шуннан соң шундай салқынлык бу безнең табигатьтә булмады, безнең якларда. Бер ис китмәле. Инде халыкның шул башкын булуына да һәм салкынна карамыйча да шул хәтле авылда халык сабулашырга. Элек тотындылар анда ибәрегә икшәр нилеп кешеләрне, аннары өчәр рәтләп, аннары дүртәр. Кояш бата бит инде, вакыт мәйтне бит инде, җирләргә дип имамнар тотынды борчылырга. Күбесе бекилешелмәде, керелмәде, өлгерелмәде. Халыкның агылу, халыкның килүе, алар барда язмада бар бит. Әле улгыда түгел, безнең яшьлектән килә инде, яраткан әбиемнең җыры, бабакаемның, әтиенинеке, Хайдәрнеке, Әхмәтнеке һәм дә безнеке бар. Без аларны очрашканда яшәгән исән имин булган вакытта да җырламый үтмәйдек. Һәрбер безнең яраткан җырын. Безнең әтиени дә бер-берсен кабышканнар җырбың белән. Менә шушы сезнең нәселегездәге җырмың Хайдар абый Бигишевның шушы җырлар моңнары туганнарның күңелендә генә түгел, безнең тамашачыларның күңелендә дә яши дип уйлыйбыз. Сезгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, шулай истәлекләрегез белән уртаклашкан өчен. Безнең йолдызлар, Хайдар Бигишев шикелле йолдызлар, алар сүнми. Атып торсын. Бик көтәбез. Рәхмәт сезгә.